Исәнмесез? Сіз менә татар телен, рус телен, удмурт телен беләсезме? Әйе. Шул иш телен. Ну, тагын берничә телне. Танын телләрне беләсез? Инглиз телен сөйләшә алам, аралаша алам. Аннары француз телен өйрәнәбез. Испан телен бераз и латин. Менә тел белү сезгә ничек, ни рәвешле ярдәм итә? Шул кадәр тел өйрәнү. Иң баштан кешеләр белән аралашу. Шул яктан кешене аңлау. Менә кешенең үз телендә сөйләшсәң, син аныңча аңлыйсың дип әйтсәк була. Чөнки нинди тәрҗемә булмаса да ул тәрҗемә була. Все равно туп-туры тәрҗемәне ясарга булмый. И нельзя эмоцию передать. Менә әйе. Шуны биреп булмый шул. Менә татар телен өйрәнү белән шушындый киеренке вазгыять туды инде. Шушы хәлгә сезнең мөнәсәбәтегез? Без менә бу проблема дип әйтсәк, ул проблема да түгел бер яктан. Без просто аңа нишләптер бик күп игътибар бирдек. Әйе, безнең җитте вакыт, кайчан без үзгәрешләр кертергә кирәк. Вакыт җитте дип әйтсәк була, дөресен әйткәндә. Но бездә шундый проблема юк иде ул. Әмма ләкин вакыты җиткән үзгәрешләр кертүгә ничектер дә булса, менә телне тәмләп итеп бирү. Чөнки, мәсәлән, бездә, мин шулай дип уйлыйм, грамматик ягыннан инде ниндидер яңа подходлар ясарга кирәк. Чөнки бала өчен тел ул кызык булырга кирәк. Минем өчен тел кызык, чөнки шуның өчен берничә телдә сөйләшәм, әйтеп була инде, әйме? Әмма ләкин күбесе бит менә, мәсәлән, 1нче класска кирип, 11нче класста инглиз телдә дә сөйләшә алмыйлар, шулай бит. Ә без 11 ел инглиз телен укыйбыз. Уйларга кирәк шул яктан. Татар теленнән генә түгел, урыс теленнән дә, инглиз теленнән, башка телләрдән дә тәмле булсын, кызык булсын тел. Шунда кеше аны яратып өйрәнә башлар. Шулай дип мин уйлыйм. Димәк, татар телен ихтияри төстә өйрәтүне генә сез хуплыйсыз? Әйе. Ну, ихтияри дигәндәй сүз. Как? Юк, добровольно түгел, әмма ләкин государственный язык. Чөнки безнең конституциядә язылган, что безнең дәүләт телебез бар дигәндәй. Дәүләт тел булырга кирәк, әмма ләкин дәүләт тел булганда ул бит әйтелми, что ул матур итеп аны мәктәпләргә бирергә кирәк түгел дип. Булсын ул, безнең горурлык булсын ул, татар телебез. Бөтен республика, 22 республика карап, менә ничек сездә татар телен укыталар, бездә дә шулай укытсыннар дип әйтсеннәр алар. Димәк, мәҗбүри булып калып, шуның өйрәтү методикаларын гына үзгәртергә кирәк. Әйе, әлбәттә, мәҗбүри дигәндәй, опять тоже дөрес сүз дә түгел ул. Безнең мәҗбүриләп укытмыйлар татар телене, ул безнең дәүләт телебез. Дәүләт телене белергә кирәк, аңларга кирәк. Шулай ук шундый сорау бирергә мөмкин без, мәсәлән, урыс теленә инде алайса. Дәүләт тел менә мәҗбүриләп укыталар дип инде. Юк, ул безнең дәүләт телебез, и шундый сорау Россиядә буламы, ул Татарстанда буламы, ул куярга кирәк түгел аны. Потому что ул бик күп шау-шу китерә халыклар арасына. И шундый сораулар ул бик авыр сорау. Менә әле Аллага шөкер дигәндәй, Худайга рәхмәт, без бик матур иттереп чыгарып күрсәттек. Ничек татар телене, әйе, на уступки пошли дигәндә инде, әмма ләкин без татар телене саклап калдык Татарстанда һәм бөтен Россиягә күрсәттек, ничек эшләргә кирәк икәнен. Чөнки ул дәүләт тел. Бездә 22 республика, һәр бер республикада үз дәүләт телләре бар. Дагестан республикасын алсак, анда, конечно, 13 или 12 дәүләт теле. Шунда инде авыррак хәл дигәндәй, һәр бер кеше үзенә анда как раз таки добровольно выбирает язык дигәндәй. Удмуртиядә удмурт телен өйрәнү белән вазгыять ничегрәк? Но анда добровольный характер имеется. То есть анда дәүләт тел буларак ул на добровольной основе укытыла. Мәҗбүриләп дип әйтсәк инде. Мәктәп программасында юк инде ул, факультатив сыйфатында юк. Факультатив сыйфатында хәзер менә әни әтиләр язсалар, шундый заявление дип әйтик инде, анда укытырга мәҗбүрлек түгел, вакыт биреләчәк в программе.
телне белүгә, телне өйрәнүгә менә нәрсә күбрәк йогынты ясый дип саныйсыз? Бу гаилә җилкәсендә булырга тиешме, әллә мәктәпләр, балалар бакчалары үз өлешен күбрәк кертергә тиешме, әллә дәүләт бу юнәлештә 80% гаиләдә дип уйлыйм мин. 20% инде шул государственная национальная политика дигән әйбер мәктәп. Все-таки самосознание ул дома воспитывается. Син үзеңне кайчагында ничек дип әйтим, менә татарларда бар шундый бер пословица: тел бетсә халык бетәделәр. Әйе, әлбәттә, шул яктан без аны карарга кирәк, тел бетмәсенгә дип. Дәүләт теле буларак сакланып калсын дип. Әйе, әмма ләкин үз телеңне саклап калырга да кирәк. И шул яктан да бездә Татарстанда 170-тән артык төрле халык яши. Татарстан территориясендә автохтонное население дип әйтәбез инде ул. Ул 5-6 халык. Автохтонное население ул бу территориядан инде хан заманынан яши дип әйтсәк була инде, шул үз телләрен дә калдырмыйча, үз телләрен дә белеп яшәргә кирәк. Менә шул яктан ничек дип әйтим, должно быть равное понимание, что изучать. Вот родной язык, государственный язык дигәндә дәүләт теле булырга кирәк ул, әмма ләкин үз туган телеңнән дә баш тартырга ярамый. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.